Алар ярдәмендә күп кенә һәйкәлләр саклап калынды. Мәдәни мирас объектларын саклау буенча Республика комитетының йомгаклау коллегиясендә яңа тәкъдим. Борынгы тарихи биналарны торгызуга зур өлеш керткән кешеләрнең исемнәрен мәңгеләштерү фикере әйтелде. Тарихи яктан әһәмиятле кайсы объектлар саклап калынды, эш барышында нинди авырлыклар белән очрашырга туры килә. Булар хакында киләсе сюжетта. 19 гасырда салынган утар әлегә кара пәрдә белән чолгап алынган. Казан алпавыты Дратаевский йортын торгызу эшләре узган елда башланган иде. Йортның нигезен ныгытканнар, идәннәр түшәгәннәр. Җәй көнне йортның яңа хуҗасы мәгълүм булачак. Объект ожидает полноценной реставрации, приспособления под офис. Объектны офис буларак куллану өчен җайланмалар тулысынча реставрацияләнә. Безнең өчен бу объект аеруча кадерле булды. Без монда кабат ит туен билгеләп үтәргә җыенабыз. Шундый йөзләгән мәдәни мирас объекты реставрацияләнгән. Алар арасында Балык Бисәсе районының Олы Елга авылындагы Агач мәчет, Мөхәммәдия мәдрәсәсе дә бар. Казан Изге Мәрьям ана иконасы соборы яңартылды. Күп кенә проектларда җәмәгатьчелектә катнашты. Аларның исемнәрен мәңгеләштерергә җыеналар. Я прошу подумать и внести предложение по увековечению памяти людей, которые вносят вклад в сохранение культурного наследия. Но не с точки зрения только у нас традиционно бывает назвать улицу или проспект. Речь идет о сохранении в цифровом формате истории. Быел кайбер объектларны цикләндергәндә лазер технологияләре кулланылды. Шулай итеп, сәүдәгәр Бакиров утарын жасадылар. Сөембикә манарасының торышын күзәтүне дәвам итәләр. Быел да яңа технологияләр буенча эшлиләр. Тик барлык милектәшләр дә комитет белән хезмәттәшлек итәргә әзер түгел. Проведено 138 контрольно-надзорных мероприятий, по итогам выдано 23 предписания. Барлыгы 138 чара уздырылган, 23 күрсәтмә бирелгән, 65 бөркетмә төзелгән. Кагыйдәләрне бозу очраклары күп. Байтак очракларда объектларны тиешенчә карап тотмыйлар. Барысы да объектларны бердән базага төркәргә ашыкмый. Моның өчен милекчеләргә штрафлар каралган. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.